Земфира Муллагалиева Кыйблаларым поэмасыннан өзекләр. Өй түрендә кызлар кич үткәрә. Җырлый-җырлый. Иң матур җыр Тау чишмәсен әкрен генә әнкәй башлый. Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар якын безнең авылга ул. Әнкәй җырлый. Минем күз алдымда карурман, шүрәлеләр, чылтыр-чылтыр чишмә ага. Әнкәй тына. Мин пышылдыйм колагына, Әнкәй, әнкәй, тыңла әле! Беләсеңме чишмә кайдан? Ә мин беләм. Ул чишмә ич бәреп чыга безнең таудан. Әй бит, әй бит, безнең яктан. Андый чишмә бездә генә җырлап аккан. Әнкәй тынган. Әнкәй уйчан. Шулай, шулай, балам, ди, я моңлы Тукай, үзе чишмә, я чишмә чыгадыр Тукайдан. Әкияттәге серле галәм синең, Апуш. Бер карасаң, ул кош, сайрый, оча, бер карасаң, учларыннан чишмә ага. Йә, арыдың инде, йокла, балам. Чишмә юкта мин дә юктыр. Колагымда әнкәй тавышы. Уян, уян, кызым, кояш чыкты. Очты. Уф, югалды кошым. Әллә очты, әллә акты. Әнкәй тагы, Уян, кызым, уян! Талпындым урынымнан. Әнкәй, әнкәй, ишеттеңме, ул миңа нәрсә диде? Син күрепләр өлгердеңме? Ул бит Апуш! Апуш иде. Су эчерде, чишмә суын, учларыннан үзенә. Әйе, әйе, чишмә суын! Күрдем, ди әнкәй. Белдем уен. Күрдем һәм ишеттем. Уянсын тизрәк, диде, уятсын туганнарын да. Гает иртәсе бүген. Бәхетенә тигән өлешен алып килгән фәрештәләр. Йоклый икән бу кыз, диеп, рәнҗи-рәнҗи мендәренә ташлап китәр. Җен баласы табып алса, харап булыр, исраф итәр. Шулай диде сиңа, балам, Тукай баба. Бабай? Юк, юк, әнкәй, дип, үпкәләп, шыңшып, бабай түгел. Әллә малай, әллә кош. Алай булгач, ди, әнкәй мине кочып. Юк, юк, бабай түгел. Алай булгач, Апуш чишмәсе синең, Апуш!